Әйе, Бақияға иретіп қалдырған бұл Нәүрүз кейін, хәзір бәйрәмне уздыру вақытында һәр кайда да башкаралар. Үз вакытында без аны Сырнай ансамбле репертуарына да керткән идек. Балалар коллективлары да башкаралар аны. Андый язмалар безнең радио фондында да бар. Әйдәгез, хәзер шундый язманың берсен тыңлап үтик. Аны музыкант фольклорчы Геннадий Макаров җитәкчелегендәге Казан шәһәренең 11-нче татар гимназиясе балалар фольклор коллективы башкара. Нәүрүзләрнең иштәлеге гадәттә хуҗаларны яңа ел белән котлап, йорт җирләренә именлек, мал туарларының артуын теләүдән һәм әҗренә бүләк яисә күчтәнә сораудан гыйбарәт. Өйдән өйгә йөргәндә хуҗаларга әйтелә торган әсәрләрнең кайберләрен күрсәтеп узыйк. Аш ишеген керәбез, Нәүрүз әйтә киләбез. Ашсый көтеп торабыз, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Нәүрүз әйттек без сезгә, хакын бирегез безгә. Яшегез җитсен йөзгә, малыгыз артсын көзгә, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Әй иш бабай, мич башыннан төш бабай, мич башыннан төшмәсәң, 5 тиен акча бир бабай. Аягым җиңел булсын, яңа ел котлы булсын. Ашлыгыгыз күп булсын, башагы 5 карыш булсын, сыйрыгыз сөтле булсын, атыгыз көчле булсын. Урыс капка, тәрәзәң япма, әйтәбез Нәүрүз, ярлыкасын Ходай, еллар килсен уңай. Нәүрүз, Нәүрүз, кайда киттең? Киттем авыл буйлап, йомырка майын юллап. Нәүрүз, Нәүрүз, моңарчы кайда идең?
ялан кырда кундым, инде сезгә килдем. Кызыкайлар, дустыкайлар, җиттеш Нәүрүз айлар, эшегезне ташлагыз, юн йомарлап катмагыз, орчык шырылдатмагыз, кызлар, тыңлагыз, Нәүрүз җитте, уйнагыз. Казы, түкәй, кыймак май, әзерләйек без давай, Нәүрүз, Нәүрүз. Тырыгыз, тыр хуҗалар, Нәүрүз җитте, беләмсез, Нәүрүзчеләр килде сезгә, ни сөенче бирәсез? Күренекле тарихчыбыз Шихаб Мәрҗани 19-нчы йөздә язган Мустафа Дел-Акбар исемле китабында Болгар чорында иҗат ителгән борынгы әсәрләр арасында Нәүрүз бәйетләре дигән бер әсәрне дә искә төшереп уза. Шул әсәргә мөнәсәбәтле рәвештә автор әүвәл заманнарда Нәүрүз бәйрәмен ничек уздыру турында да мәгълүматлар биргән. Ул булай яза: "Моннан 150 еллар элек Нәүрүз әйтеп, әүвәле хәмәлдә март аенда дигән сүз тирән чана әзерләп, аның уртасына кария мулласы кирип утырып, 40-50 кеше җигелеп тартып, карияның бер башыннан икенче башына Нәүрүз әйтеп йөргәннәр." Шихаб Мәрҗани бу бәйрәмнең барлык авылларда да уздырылуын күрсәтеп уза. Нәүрүз бәйете әсәренә безнең остазыбыз, күренекле татар фольклорчысы Хамит ага Ярми дә игътибар иткән. Нәүрүз бәйете 19-нчы йөзнең икенче яртысында ике былбыл кыйссасы исеме белән дә йөртелә, дип яза ул. Аның эштәлеге кыскача шуннан гыйбарәт. Бер кешенең ике кызы ирләр киеме киенеп мәдрәсәгә укырга керәләр. Кызлар 7 ел буена укыйлар, буларның кыз бала икәнлеген беркем дә белми. 7 елдан соң кызларның сире ачыла һәм алар мәдрәсәдән качарга мәҗбүр булалар. Туган илләренә кайтып барышлый, кызлар һәр авылга кирип, үз хәлләренә багышлап чыгарылган Нәүрүз бәетен әйтеп йөриләр. Бу бәеттә бу ике кызның мәзәк хәлдә калулары турында гына сүз бармый. Бәетнең иштәлегендә борынгыдан килгән Нәүрүз текслары хуҗаларга традицион рәвештә мөрәҗәгать итүләрдә сакланып калганнар. Шулардан кайбер тексларны күрсәтеп узарга да була. Ачуланмаң безләргә, бән әйтәйем сезләргә, без килмәдек кыз күзләргә, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Ачуланма үземә, күзем төшсә йөзеңә, хайран калып үзеңә, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Абыстайлар бай булса, күрер идек җай булса, алырбызлар җай булса, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Йөрмәк идек яр булса, матуррак яр булса, урлар идек җай булса, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Кызларыгыз күп икән, матурлары юк икән, берсе генә хуп икән, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Абыстайлар, күрегез, безнең әйткән сүзебез Нәүрүз мәбәрәкбәт. Хай иш бабай, мич башыннан теш бабай, 5 тиен акча бир бабай, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Булмас булса акчагыз, намусына тартмагыз, кызың булса саклагыз, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Әгәр булса яныгыз, бардыр сезнең оныгыз, савап булыр, бирегез, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Вәгазimiz аз булса, ашар идек каз булса, алда сөйгән яр булса, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Бардыр сезнең майыгыз, яки бардыр балыгыз, барын алга куйыгыз, Нәүрүз мәбәрәкбәт. Әлбәттә, Нәүрүз бәйрәме көнне халык өйдән өйгә кирип, бүләк, тәмтем җыеп йөрү белән генә чикләнмәгән. Ул бөтен авыл халкының күмәкләп күңел ачуы, бию һәм җырлар белән уралып барган. Ул вакытларда төрле халык уеннары да уйналган дип фараз итәргә була. Табигый ки, андый халык җыелган җирләрдә сүз осталары, шишәннәр, халыкның күңелен күреп йөрүче шамакайлар, мәзәкчеләр, кәмит күрсәтүчеләр дә чыгыш ясаганнар булырга кирәк. Әйтергә кирәк, хәзер фольклор фондларында шул заманнардан халык бәйрәмнәре вакытында кәмит күрсәтеп йөргән тел осталарының репертуарыннан калган байтак әсәрләр бар. Аларның Нәүрүз бәйрәме вакытында да әйтелгән, башкарылган дип саналганнарын күрсәтеп узарга да була. Аларның зур өлешен такмазалар һәм такмаклар тәшкил итә.
Бар иде яшь чаклар, кесә тулы борчаклар, саламнан тәртә кайырып шикерткә җиккән чаклар. Шулай бер чакта, бик бай чакта, бер салмалык он бар чакта, ата яшь чакта, үзем карт чакта, уйладым базарга барырга. Юк бит атым җигеп чыгарга. Таптым бер бәләкәй генә кабык чана. Җиктем шикерткә, суккан саен артын сикертә, аптырагач алдым тугарып. Җиттем тавык, капканы гына чыккан идем, киттем авып, барып җиттем базарга. Калач алдым ашарга, тавык белән утырып ашадык, азрак кычкырышып та алдык. Базарда алдым бер кисмәк, тибе юк бит ни хикмәт. Алдым бер капчык ярма, һәм дә тәгәрмәчсез арба. Арба белән ярманы чанага салдым да, чыгып киттем кайтыр юлга. Дилбегәм кулда, килеп җиттем бер тауга, менә кирәк булса гауга. Тавык менми бит тауга, чана китте артка, мин очып төштем ярга, өстемә төште лап итеп теге тәгәрмәчсез арба. Исән калып анысыннан чыктым арба астыннан. Арбасын арба, карасам алда, ярылган бит капчык, түгелгән бит ярма. Анысы гына бер хәл, карасам ипләп, таралган бит кисмәк. Тотындым шуны сипләргә. Ятам шуны сипләп, менә тагын сиңа бер хикмәт. Теге түгелгән ярмага җыелган бит карга. Мин кисмәкне сипләгәнче, чүпләделәр бар да, алар калды анда, мин киттем алга. Кирдем бер авылга, чыдап булмый давылга. Кирдем бер урамга, чыдар хәл юк буранга. Тавыгым ябык, чанам кабык. Дилбегәм салам, үзем төшәм дә калам. Аптырадым бит тәмам. Менә шулай матур итеп, күңелле итеп уздыра торган булган Нәүрүз бәйрәмен безнең ата-бабаларыбыз сөенечле ки, бу бәйрәм яңадан көнкүрешебезгә кайтып килә. Бүген республикабызга һәм милләттәшләребез яшәгән барлык шәһәр һәм авылларга шул күңелле бәйрәм килде. Нәүрүз котлы мөбарәк булсын, хөрмәтле милләттәшләр. Aha,
Siz Növruz mübarek.